инде Чаллы командасы ул лидер инде. Чаллы командасы минем өчен икенче гаилә кебек. Чаллы спорт залы минем өчен икенче өй була инде ул. Чаллы бит инде ул борын-борын заманнан как бы лидер команда. Чаллы командасыннан куркып торалар бит инде. Чаллы командасы ул көчле булды. Минем өчен горурлык ул. Дуслар, якын дуслар булыр. Чаллы командасы минем өчен теге ни, иң минем өчен яраткан команда инде. Хәерле тәүлек сәгатьләре, хөрмәтле, кадерле көрәш сөючеләр! Язлар үтте, җәйләр үтте, менә Сабантуйлар да үтеп китте. Ниһаять, көз җитте һәм, ниһаять, көрәш сезоны башланачак. Октябрьдә командалар арасында Федерация кубогы дигән ярыш үткәреләчәк. Командалар бу ярышка ничек әзерләнә икән? Һәм инде без шуны белер өчен бүген Чаллы командасына кунакка килдек. Чаллы командасы көрәш сезонына ничек әзерләнә? Составта кемнәр бар һәм алар нинди хыяллар белән яшиләр? Мин Энҗе Габдуллина һәм бу Энҗеле көрәш влогы. Әйдәгез бергәләп көрәш карарга киттек! Кем җибәрде? Үзем килдем. Ә, үзең килсәң була. Булды, киттек. Кая барабыз, Азат? Без кая барабыз соң, Азат абый белән? Без дөрес җиргә бармыйбыз бугай. Без дөрес җиргә бармыйбыз. Аска төшәбез, ничектер ниндидер юллар белән. Адаштырып кына калдырмасалар берәр кая. Башыннан күтәргәндә авыр. Йокыга китте соң. Шулай җылап йөрим инде мин, интервью бирегез инде миңа, пожалуйста, дип. Ой! Бер районда укытучылар күп, бер районда алкашлар күп, бер районда бандитлар күп. Район, район аның үзенең менталитеты бар. Ә Чаллының без яшь булганда бөтен Советский Союздан килде, бөтен авантюристический яшь җегетләр. Басуда монда бит бер нәрсә дә юк иде. Басуда шундый шәһәр күтәреп, без үсеп, кеше булып, җегетләр, кызлар өйләнәләр, семья туа, һәр кешенең каннары бүтән төрле кан бутала, бутала, бутала. И дух, ул закалка булды. Шуннан безнең балалар китте, балаларны без аларны воспитывать итә-итә. Шуның белән молодежный шәһәр булып, ул Дух керде, без аны калдырмадык. Менә мин бу залга 2001 елны кердем. Актаныштан Илфир абый Әнваров мине үстереп чыгарып, менә Илфир абый бит инде алар көрәшәләр медаль өчен, акча да юк. Медаль өчен, грамота өчен килеп көрәшәләр, алтышар, җидешәр кило вес куя Илфир абый җитмешкә. Казанның көчле-көчле баһадирлары белән көрәшәбез. Әле мәктәптә укыган балалар барып Илфир абыйга болеть итеп утырыйк Батыр спорт комплексында. Менә аннан соң Чаллы спортзалына кергәч, шундый зур абзыйларны күреп, үзләренә максат итеп куйганнар, татар көрәшен яратырга, татар көрәшенә көч бирергә. О, мин бишенче класстан шөгыльләнә башладым, вот, күрше авылда, авылда укыганда. Потом авылдан киттем Минзәләгә. Минзәләдә ике ел шөгыльләндем, Бәдриев Рәмзил абый кул астында. Потом Чаллыга киттем, тугызынчы класстан соң. Анда мин шөгыльләндем Гайнетдинов Ренат абыйда. Аннары армиягә киттем. Армиядән кайткач уже Витязьга килдем. Нурисламович, Илнур Нурисламович кул астында шөгыльләндем. Алабугада башладым. Бөтен бөтен результатлар шушы Чаллы командасыннан килде дип мин уйлыйм инде. Монда, чөнки монда команда көчле, көрәшергә спарринг партнерлар да күп. Минем вестагы көрәшчеләр дә күп, чемпионнар, теге лидерлар. Шулар файдасыннан мин шундый результатка ия, ия булган кеше инде. Ул рухны без алып барабыз. Без аны наслаждать итәбез бу яшь җегетләргә дә. Болай гына түгел, сю-сю-сю-сю җөрмибез. Почти краш. Только рэгбол. Чаллы командасы әнә шуның белән дә аерылып тора. Анда менә гәүдәлеләр күп. Энҗеле көрәш 18 плюс була бу хәзер. Менә бүген среда көн, регби көне уже аны көтеп аласың инде. Ул да үзенчәлекле уже, ул көнне көтеп янасың, мунча керәсең, аралашу. Энергияңне чыгарасың инде, көн, көнгә җыелган бөтен теге проблемаларын онытасың. Үзенчә бары ни, э, ну, арыганлык чыга инде, теге тир белән. Бөтен проблемалар онытыла монда килгәч. Ну, спортзал инде бар, ничек әйтим, булыша ул. Характер ягыннан да, онытыласың да. Үз, үз өстемдә как бы эшләү, дисциплина бирә, тәрбия как бы үземчә тоже. Стержень вырабатывается кешедә, чтоб, ну, не сдаваться. Сәламәтлек ягыннанмы? Чын дөрес әйткәндәме? Вата. Авыр веслар күтәрәсең. Көрәштә уже күпме перелом булды менә. Яшь барган саен барып күрсәтә ул үзен теге сынган җирләр. Марат Шакирович Бибишев безнең инде Чаллыда Челногорстрой комбинатында генеральный директор булып эшкә урнашкач, эшкә куйганнан соң Чаллыны төзи башлый, менә завод ЗЯП аның кул астында эшләгәч, ул иң беренче булып завод ЗЯП эшчеләренә гимнастический зал итеп бу безнең спортзалны өчкә бүлеп сала ул, менә бер залны ул шулай итеп сала башлый. Аның малае Дамир Маратович Бибишев ул вакытта институтны бетереп кайтып, менә шул основной игровой залны салганда үз кулын, көчен керткән кеше. Бездән дә зуррак булган зур абзыйларга, көрәшчеләргә идея биргән абзыебыз шул. Мин инде мактанып әйтәләм, икебезнең инде атнага бер көн мунча көне, 2 ел без мин аны инде өйдән барып алып мунчаларга йөрдек, күп сөйләштем. Сарман якларында туып үскән, ничек эшләгән, кайда укып чыккан, кайдан эшен башлаган, ничек өйләнгән, ничек кызлар артыннан чапкан, күп әйберләр сорам, ничек сабантуйлар. Ул говорит, мин көрәшә белмәсәм дә, сабантуйда тәк кенә тора алмый идем, ди, кереп китә идем көрәшергә, ди, Сарман районында. Шуңа ул яраткан көрәшне, тәне, йөрәге белән яраткан. Менә бу монда безнең билбау көрәше белән шөгыльләнәләр һәм яшьләр инде, яшүсмерләр дип әйтик. Заллар монда күп, ә менә болай итеп ковер җәелгән, именно көрәшкә дип теге әзерләнгән заллар безнең бишәү була. Һәм инде зур бер зал бар. Сезгә рәхмәт әйтергә дип чакырдык сезне, балалар булсагыз да. Сездән, сез безнең киләчәк, сез безгә карап шулай шөгыльләнәсездер. Или үзегезнең ниндидер алдын, алдын, алга каралган үрләр бардыр. 62 нче зур мәктәптә безнең татарча көрәш ачтык теге елны. 32 нче гимназиядән Илгиз Вагис Шәмсивәлиев гомер-гомеренә эшли. Менә хәзер Мелекесиядә безнең зур икенче район шәһәребездә, анда татарча көрәш түгәрәге быелны алай булса ачып җибәрәбез. Балалар безнең 120 гә якын. 500 меңлек шәһәр өчен бик аз ул. Кукмара, Балтачлар белән мин аларга бик теге, ну, ак күңелдән дип теге, көнләшәм дип әйтим инде. Балтачлар, Кукмаралар аларның үзләренең районда гына ярыш уздырсалар да, унышар, унбишәр бала җыела икән белән бер веста гына. Мактанырлык Кукмара белән, Балтач белән, Мамадыш белән чагыштырырлык унышар, унбишәр тренер бар дип әйтә алмыйбыз. Безнең инде биш-алты тренер, но бүгенге көндә шул биш-алты тренер белән дә без әле теге республикада беренче, икенче, өченче урыннан төшеп калырга тырышмыйбыз. Ата-аналарны ничектер мин аңламыйм, чынлап әйткәнчә. Алар 2000 түләп тэквондога, каратэга йөртәләр. Аңлый аңлый алмыйм, нигә менә без шундый условияләр тудырабыз дигәндә, ә бөтен әйбер бушка, ә килүчеләр бик аз. Спорт мәктәбенең менә өченче катында безнең яшьләр шөгыльләнә. Менә аларның бара разминка була инде рус телендә. Татарча ничек була икән? Мин менә утырып торам әле, кайчан куып төшерерләр мине. Юк, ник мин болар бер нәрсә эшләмәгән вакытта төшердем соң инде? Кызлар төшерәсең аны. Алар чыгып китә киттеләр. Шундый тиз булды бу. Кызлар мизгеле, әйе. Маршал Заевич Мингалимов менә бу залга икенче, русча әйткәндә, второе дыхание эшли, бу капитальный ремонт эшли, менә үз көче белән. Марсель Заевич Мингалимов үзе көрәшче булмаса да, ул менә Марат Шакиров шикелле, Бибиш шикелле көрәшне яраткан, ярата, җаны тәне белән безнең өчен көч биреп тора. Сорый, егетләр, мин нишлим, егетләр, сезгә нәрсә кирәк? Федерациянең идеясен безгә тәкъдим итте Хисмәтуллин Рамил. Әйдә, Айдар, федерацияне, федерация ачырга кирәк, федерациясез булмый дип. Андый тәкъдим белән мин кердем инде безнең депутатыбызга, Мингалимов Марсель Завит улына. Ул ошатты ул безнең тәкъдимне һәм инде ярдәм итеп, аның белән бергәләшеп без общественный федерация ачтык. Айдарны чакырып, менә шулай федерацияләрне ачып, нитеп, ул безгә бик зур көч биргән кеше, менә бүгенге көндә Марсель Заевич Мингалимов. Ә иң беренче булып инде Марат Шакирович Бибишев. Инде без ничек сөйләштек тренерлар белән, егетләр, сездән шөгыльләнү, бер әйбер турында уйламыйсыз, бездән инде условияләр сезгә кирәк икән, киендерәбез, кирәк икән, ашатабыз, алып барырга кирәк икән, алып барабыз, йокларга кирәк икән, йоклатабыз, сборлар кирәк икән, бөтен әйбер бездән ул яктан, ул ягы сездән шөгыльләнү генә. Они вот собрали вот это, все вот нас собрали, мы вам поможем, вы работаете. Тренерский состав у нас всегда был отличным. Это Ильгиз Вагизович, это Рустам Флоридович, Фаиль Наилевич, там, Ракип Назипович у нас как аксакал постоянно помогает, где нужно. Ребята у нас тоже всегда были эти, потому что, как говорится, деньги приходят, финансирование приходит, но если у тебя никого нету, школы если нету, наследия нету, это можно купить одного, второго, третьего, четвертого, а наследие, здесь это школа. Бик зур мәктәп Чаллыда бу. Без гел, скажем так, тройкада утырабыз, республикада. Безнең команда уже ничә ел беренче кала республикада. Тырышабыз, эшлибез. Любой тренер, мне кажется, сможет здесь работать. Просто дети талантливые, одаренные приходят, а мы уж буквально процентов пять-десять, и Всевышний дает нам. Все, мне кажется, это самое главное. Если уж Аллах Тааля тебя бирсә, ты там бирмәсә, хоть ты там тресни, булмый бер әйбер дә. Күрәсеңме? Әй, бетте инде. Илнур абының растяжкасы. Менә мондый. Әнә, әнә, әнә. Все, бетте. Күз тияр дип курыкты бугай. Мин башта килгәндә федерация, дөрес әйткәнчә, ул юк иде. В 10-м я пришел на работу, но у меня тогда только собрал ребят, там у меня мальчишка появился тогда, Колесников Виталий. Он стал чемпионом мира впоследствии. Я вот был у него, я параллельно днем работаю в школе, я был учителем физкультуры у него. И вот параллельно на борьбу сразу. И вот я увидел, что парень вот так может. И был такой момент, в тринадцатом году купил машину, новые колеса были. Надо было на соревнования ехать, денег не было. Я продал эти колеса, зимние колеса продал и поехали на соревнования с ним. Вот такие моменты были. Мне кажется, Аллах Тааля увидел это, мне постоянно спрашивал, он мне дал это. Получилось у меня. И с ним получилось, и с другими ребятами получилось. Нурисламович, Эльнурга инде, Эльнур Нурисламович, аңа рәхмәт итәсе килә инде, ул әйбәт тренер. Һәрбер көнгә, һәрбер көнгә аның үзенең подход тренировкага. Ул иң көчле тренерларның берсе дип шутлыйм инде монда. Вот задача тренера прочувствовать воспитанника, когда он приходит на тренировку. Потому что цикл тренировок у каждого тренера уже написанный и уже на год составленный. Примерно под соревнование у него идет сразу вот этот, грубо говоря, вот по-педагогически, если говорить, это идет, называется горб. Подъем. А человек же не может, и спортсмен, идти постоянно вверх. Он когда-то по-любому сломается, поэтому должен быть тот момент, когда ты поднимаешь, и тот момент, когда ты будешь спускаться, потом опять подниматься. И в течение года вот эту шкалу надо вырисовывать. Пришел к тебе воспитанник или еще кто-то, например, пришел он с работы, у него дети, еще что-нибудь, работа, нужно то, сё, третье, десятое. Ты смотришь в глаза, глаза поникшие. Дам я ему эту нагрузку еще сильнее. Домой он придет, он может поломаться, температура подняться, цикл нарушен. Он на неделю может выпасть из-за этого цикла. Поэтому в этот момент я как бы больше индивидуально подхожу. Я как бы с разных школ это все понабрал и вот собрал вот воедино. Ну, вроде бы Аллаха шикыр, Аллах Тагаля дал, и мне получается, как бы вот получается. То, что я сам не смог, я с воспитанниками как бы все взял. Әйбәт кеше инде. Ачык теге иң лучший тренер инде минем өчен. Тренер гына түгел, ә кеше, кешелекле кеше. Ул күп әйбер миңа бирде. Как бы ул доработал. Мы же как эти, повозчик же сидит, вот теге бывает же теге айгырлар, ниләр теге чабалар бит, син тотып торасың алар менә, тотып торасың, вот тотасың, тотасың, вот та, отпустил, он бам, пошел. Вот, вот этот момент надо. Если тренер поймет, глаза будут гореть, вот все будет. Вот в каждый момент криком не добьешься ничего. Нужно вот именно вот эту ниточку почувствовать, когда даже борьба идет, где-то нужно поспокойнее успокоить, донести, потому что можно же крикнуть там, син там, миңгерәү, там, нәрсә эшлисең, дивана, там, кайбер шулай әйтәләр бит инде. А смысл? Ну, үзең чыгып көрәш тогда. Кайберләр кычкыра, вот это я вообще никак не понимаю. Но это же такой же человек, это же индивидуум, каждый человек у нас индивидуум, да, к нему нужен определенный подход, каждому человеку нужно. Ты зайди с правой стороны, не получил справа, зайди с левой стороны, не получится с левой, ты найди то, что ему нравится, чтобы привлечь к себе, стань другом, а потом нормально будет. И все, потом пойдет, он будет землю за тебя грызть. Вот, вот эти моменты поймай, где вот нужно, и все будет нормально. Нинди кеше? Әйдә кирдән. Иң мәзәк кеше Чаллы командасы. Әйдә кирдән, барыбер. А, кызыкмы, шаянмы? Там. Да, мне кажется, в челнинской команде самых смешных нет таких. Все серьезные, конкретные. Ай, Салахов инде. Иң мәзәк, Азат. Чаллы командасының кызык кеше кем микән ул? Даже әйтә алмыйм да, кем бар андый. Син? Юк. Кем әйтте мин дип? Азат. Иң җитди. Серьезный монда бик. Бөтенесе серьезный инде. Кара, башка бер нәрсә килми. Иң серьезный, иң серьезный. Да все они серьезные, потому что я никогда не выделяю. Кем әйтә ала? Анысы, наверное, Ранис Гилязетдинов. Айдар Назмиев дип әйтик инде. Добродушный мы, Чаллы командасында добродушный. Ну, мне кажется, это Айназ Тимиров. Да, мне кажется, он, да. Сорауны оныттым тагын кирдән. Ну, ул безнең тренер инде, Нурисламович. Ай, молодец за действие! Ул Данил. Данил Хайриев. Ну, менә Зәй командасының Салахов, Радикны әйтергә була инде. Усал, усал, усал. Ну, раньше это был Рамиль Хисматуллин. Иң усал, иң усал, иң усал кем әйтергә була? Андыйлар юк та кебек. Белмим инде, монда бөтенесе теге однотипный кешеләр дип әйтик. Ну, также и этот тренер, он и добрый, и строгий, как бы. Ничек, может, мин беләмдер? Белмим, мин әйтим соң. Каждое поколение определенный тренер. Тогда Ракип Назипович, он тоже сам же импульсивный же был. Я более такой спокойный, хладнокровный. Кем, кем әйттеләр соң, кем дип әйттеләр? Рамиль Хисматуллин. Усал, да, Хисматуллин әйтергә була инде, кстати, да. Көрәшчәне гаебе юк! Судья, тоттыр! Мин чыксам тоттырам дигән икесен дә, тоттыр судья! Ә регби уйнаганда котырып нитеп бетә, ул бөтенесенә әллә. Бүген күргәнсездер бит инде. Судья алмаштырды! Әйе, Хисмай булсын, әйе, Хисматуллин. Кто больше машет, тот выигрывает! Молодец! Иң матур малай. Ну, аны кызлардан сорарга кирәк. Матур малай. Ну, обычно же у нас, как девушки смотрят, там, чтобы высокий, там, или этот должен быть этот темноволосый, там, смуглый. Так, Садыков микән или Садыков? Әнә тегендә күрсәттеләр миңа Чаллының иң матур малае дип. Шуңа карый-карый егылып кына төшмәсәм инде. Хатыны бәреп үтермәсә инде. Айлас. Если так посмотреть, я бы поставил бы, наверное, тоже Тимирова, наверное, Айназа тоже. Мәһабәт гәүдәле, Хәмитов Илдар инде. Копченый? Ну, Илдар, Илдар Хәмитов. Шулдыр инде мәхәббәтләнә, если әдәби телдә булса. Копченый инде. Гелезидинова и Хамитова Ильдара, потому что это статность, это сила, это мужество. Вот прям вот этих ребят можно вот поставить и уже говорить, вот да, действительно, вот, бу настоящий безнең татар горурланып теге көрәшчеләребез. Менә шулай можно әйтергә. Акча ул бөтен кешегә дә кирәк, ә көрәштә нидер максат куеп, үзеңне көрәштә, көрәш илендә үзеңә исем эшләп, үзеңне чынлап та батыр итеп тоту, анысы инде зур горурлык, шуңа акчага нигә бүлешеп, нитеп, сатылып йөрү бүгенге көндә Чаллы командасына килешә торган әйбер түгел. Менә күбесе әйтә, вот Чаллыда институт бар, бөтенесе читләр килеп, безнекеләр юк. Кешеләр күчә, Чаллыга күп кеше килә, потому что без Чаллыны үзебезнең шәһәр, тем более матурланып бетте, без аны яратабыз. Легендар көрәшче Айрат Гилаев беркайчан да бүлешмәде, беркайчан да кеше белән машиналарын, үзенең бүләкләрен бүлеп бирмәде. Ул безгә зур, зур көрәшче булып, безгә эталон булып тора. Шуңа андый исемнәрне, андый пычраклык белән бозырга ярамый. Егетләрне, яшьләрне шундый сүзләр белән өйрәтәбез. Алла бирсә инде бер 15 елдан Айрат Гилаев шикелле егетләр Алла бирсә чыгарга мөмкин бу залдан. Чаллы спорт шәһәре ди, фән шәһәре ди, берәүләр кайтармакны карасаң да, Яр Чаллыда уңышлар бар. Әй, Яр Чаллы, Яр Чаллы, синнән матур җир бармы? Сине данлап, зурлап җырлыйм, ак шәһәрем. Яр Чаллы, Яр Чаллы.